Син чыгасыңмы соң? Менә, дуслар, печән чабабыз тагын. Авылга кайтып китәм печәнне, монда калдырып булмый. Авылда сыерга ашатырга. Печәне биек түгел монда. Инде ничә еллар печән чапкан юк иде. Онытылган. Мин дөрес чабамы соң, юкмы? Әзрәк каламы? Сәлам! Менә карагыз, ничек чиста чабалар. Йо, минеке чиста түгел диләр. ә. Егетләр бер-берегезгә генә чапмагыз. Шуларны егетләре. Эшчән егетләр кирәк. Сәлам, сәлам. Тиз иңдерүче. Әмма чистарак кирәк, чистарак. Чиста түгел дип әйтәсең. Бу Илназ безнең кызык-мызык блогының баш вәкиле. Әйме? Типа, типа шунда. Әгәр берәр кызык видеоларыгыз булса, бөтенесен Илназга языгыз, җибәрегез, җибәрегез. Үземә кыям, әйе. Егет. Хәзер без Син ага, Кукмара якташ көч биреп тора мине монда. Кукмара көч биреп тора. Әйбәтләп, әйбәтләп. Ничә ел шул кайткан юк идең? Чабасы да чабасы. Печән чапкан җайлап егетләр, яме? Менә биергә